Сәләмәсез мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Татарстан Яңа Гасыр каналында татарлар тапшыруы үз эшен башлап җибәрә. Атна дәвамында сезнең белән мин Роза Диатуллина булырмын. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, бездәге үзгәрешләрне күргәнсездер. Хәзер татарлар тапшыруы дүшәмбе көнне эфирга чыкмый. Без сезнең өчен сишәмбедән җомгага кадәр хезмәт куябыз. Чыгу вакыты үзгәрешсез. ТНВ Татарстанда 16:30-да, ТНВ Планетада 17:30-да һәм 19:35-тә. Бергә булыйк бүген безнең программада. Әстерхан өлкәсе Җәмәл авылы мәктәбе яшәеше. Безнең мәктәптә, шушы мәктәбебездә 700 бала укый, 12 милләт балалары укый бездә. Березовский шәһәрендә татар музее. Тастымалар, ниләр, сөлгеләр бар да бит кул белән эшләнгән. Шигүләр, ниләр безнең заманада бар да шулай иде. Карсун авылында татар теле һәм мәдәнияте көне. Ульяновскидан Рамис Сафин. 36 ел. Айы ва тәкъбир ярсында тора. Айда бар иде, димәк. Allah аны тәктиләр кадерләштеләр. Татар теле, сәхнә теле. Кәрим Тинчурин театрында премьера. Бүгенге яшүсмерләребез өчен үзебезнең ана телебезнең, үзебезнең татар телебезнең матурлыгын, аның яңгырашын, аның камиллеген сәхнәдән күрсәтү. Тапшыруыбыз ахырында тарихи кадр сәхифәсе. ТНВ каналының 20 еллыгы турында сөйләшүне дәвам иттерәм. Әстерхан өлкәсе эш сәфәре вакытында Васил Шәйхразиев Әстерхан өлкәсе Идел буе районы Җәмәл авылында гомер итүче милләттәшләребез белән дә очрашты. Ул Җәмәл авылы урта гомуми белем бирү мәктәбендә узды. Җәмәл авылы мәктәбе 1987 елда ачыла. Мәктәптә 700 укучы белем ала, 91 хезмәткәр эшли. Татар мәдәниятен, гореф-гадәтләрен, җыр биюләрен дә өйрәнәләр. Тулырак Лесена Садретдинова видео язмасында. Әстерханда гомер-гомергә татарлар күпләп яшәгән. Аның үсеше хәтта 3нче урында булган. 1нче урында Казан, 2нче урында Оренбург, 3нче урында Әстерхан. Әстерханда хәтта 1882 елда ук 1нче мәктәп ачылган. Аны үз акчасына Хамидулла Искәндәров ача. Ул хәтта улы Искәндәровны Казанга җибәреп укыта һәм ул кайтып шушында мәктәпнең җитәкчесе булып эшли. Гомер-гомергә Әстерханда мәгариф, мәдәният алга киткән була. Инде мәктәпкә килгәндә ни кызганыч, ул октябрь инкыйлабларыннан соң 1918 елда ябыла. Ничек кенә булмасын, Әстерханда һәр вакыт мәгариф яшәгән. Бүген ничек торасың? Моны ачыклар өчен без Әстерханга терәлеп диярлек торучы Җәмәл авылына юл алдык. Укучылар безне пәрәмәчләр белән каршы алды. Монда кунакларны шулай яңа пешеп чыккан пәрәмәчләр белән сыйлыйлар икән. Кунакларны актлар залына чакырдылар. Анда шушы авыл халкы белән очрашу көтә иде. Без исә иң элек шушы авыл аның мәктәбе эшчәнлеге белән танышырга ашыктык. Җәмәл авылы бездә инде мына ерак түгел Кылак авылы да күршебездә бар. Урнашкан халык исәбе бездә 6300 кеше барлыгы. Шулар арасында 2000ннән артык 2300гә якын татарлар. Менә безнең мәктәптә, шушы мәктәбебездә 700 бала укый, 12 милләт балалары укый бездә. Һәм дә 2нче сыйныфтан башлап 9нчы сыйныфка хәтле бездә татар теле дәресләре укытыла. 2нче, 3нче, 4нче сыйныфларда бездә татар теле дип кертелә, инде менә 5нче, 9нчы сыйныфларда ана теле дип укытабыз, кертелә. Башлангыч сыйныфларда бездә бөтен милләт балалары утыра татар теле дәресләрендә. Менә инде югары сыйныфларда, 5нче, 9нчы сыйныфларда бездә инде анда ата-аналар заявление буенча шулай бездә укыйлар. Әмма ләкин менә минем группаларымда, татар теле группаларында миндә урыс балалары да бар. Татар телен өйрәнәбез дип, шулай менә миндә 7нче сыйныфта, 9нчы сыйныфта, 6нчы сыйныфта шундый балалар да бар. Менә гомумән авылда халык татарча аралаша бит. Әйе, татарча аралаша. Әмма ләкин инде хәзер әлбәттә яшьләр үсә, авыл зурая. Бездә бик күп хәзер инде күчеп килгән халык та бар. Шуңа күрә инде рус телендә сөйләшәләр. Әмма ләкин менә төп авыл халкы татар телендә аралаша, балалар татар телендә сөйләшәләр. Үзара татарча хәзер бик күп беләсезме? Теге матур җырлар да бар бит инде. Казанны гел тыңлап торабыз. Әйе, бу хакта авыл халкы Татарстан Республикасы премьер-министр урынбасары Васил Шәйхразиевка да сөйләде. Милләт дигәндә иң беренче урында барыбер тел була. Милләт телсез була алмый.
Шуңа инде менә бик мөһим, Татарстанда ди без Төмән, Астрахань, Чиләбе, Сахалин, Калининград, менә шулай татарлар үзләренең җыелышып, кайбер җирләрдә класслар ачалар, кайбер җирләрдә мәктәпләр, кайбер җирләрдә инде мәдрәсәләр ашада, мәчетләрдә үзләренең телләрен өйрәнергә тырышалар. Гомумән, бик җанлы очрашу булды ул. Безне исә шушы авылда туып үскән, укыган, хезмәт итүче яшьләр кызыксындырды. Мин шул авылдан, Җәмәл авылынан тордым инде кичкенән. Монда укыдым, школда укыдым, аннан соң университеттан соң монда килдем эшләмәгә. Шул үзем балаларны шулай үстерәмез. Үзең шушында укытучы булып кайттың инде. Әйе, Менә үз яратасыңмы авылыңны, гомумән эшеңне, мәктәпне? Әйе, мин үзем эшендә дә яратам, авылымда яратам. Мен әйтәм, бер дөньяда бу авылга не променяю, потому что үзем дөньям, үзем средам. Монда кибеткә дә керсәң рәхәт, школда да йөрсәң рәхәт, бөтен барсаларда да сөйләшпәгә рәхәт. Инде әйтелгәнчә, Җәмәл авылында 12 милләт халкы гомер итә. Билгеле күбесе татар, Җәмәл татар авылы. Һәм монда яшәгән һәр милләт татарларга аларның яшәеше, гырыф-гадәтләренә хөрмәт белән карый. Татар авылына мен келдім басқа авылдардан. Өзім башы туған ерім Володарский район, село Камардан. Соны қазақ болсам да, мында келгенде бүтін татар авылындағы бүтін келіншектер да, кемпірлер де, бәрі де құшақтасып мені встречать етті. Қазақ болсақ та, біздер деген никогда не отличаемся. Қазақпыз, татармыз, урыс деп, никогда не отличаемся, бәріміз де дружно тұрамыз. Шуның белән көчле дә халкыбыз. Ләйсәнә Садретдинова татарлар, Җәмәл авылы, Әстерхан өлкәсе. Свердловский өлкәсе Березовский шәһәре татарлары музей ачкан. Әлеге чарага узак әзерләнгәннәр алар. Җирле хакимият тарафыннан да ярдәм зур булган. Шәһәр үзәгендә 2 бүлмәле фатир бирелгән. Милләттәшләребез төзекләндерү эшләреннән соң зарыгып көтеп алган музейның ачылу тантанасында хәбәрчеләребез дә катнашты. Әлеге заманда ничек яшәгәнбез без? Шулай бәйләп, ирләп менә бу тастымалар, ниләр, сөлгеләр бар да бит кул белән эшләнгән. Шигүләр, ниләр безнең заманда бар да шулай иде. Борынгы рәгеш артында утыручы Зәмзәлия ханым бүген Березовский шәһәре Яңа татар музеенда экскурсовод ролен башкара. Тиздән аңа 81 яшь тулачак. Башкортстан Республикасының Тәтешле районында туган ханым Уралда инде 50 елга якын гомер итә. Бирдә ул кияүгә чыга, балаларын үстерә, оныкларын карый. Аның язмышы узган гасырның 70нче елларда Свердловский өлкәсенә алтын һәм руда шахталарында эшләр өчен күченеп килүче күпчелек милләттәшләребез язмышына тиң. 25 ел элек Березовский шәһәренә күченүче татарлар иҗтимагый оешма төзи. Аның визит карточкасы булып Курай ансамбле санала. Зәмзәлия ханым үзе дә элек Курайның солисты булган. Ансамбль коллективы һәр вакыт яңартыла. Бүген инде яшь буын вәкилләре үсеп килә. Инде 2009 елдан килгәнем Курай ансамблена. Балаларым да бәләкәй генәләр әле. Инде алар хәзер олы кызыма 23 яшь, улыма 20, армиядан кайтты. Менә бәләкәй кызыгыз үсеп килә, 6 яшь була бирсә. Ул да инде үзен белән шушы Курай ансамблена йөреп, җырлап биеп үсә. Березовский әни һәм әбиләре, балалары һәм оныклары үз тамырларын белсеннәр, татар телендә аралашсыннар, яраткан милли җырларын башкарсыннар һәм тыңласыннар өчен тырыша. Яңа музейда ачканнар ел сайын Сабантуй бәйрәмен уздырып торалар. Безнең Сабантуй бүтән Свердловский областында, наверное, иң яхшысы дип әйтәм әле. Үзебезгә нык ошый, кешеләргә дә бик ошый. Бүтән халык көтеп ала ул Сабантуйны. Яңа татар музееның ачылышына Березовский татарларына даими ярдәм итеп торучы Фәрит Миннәхмәт улы Нәбиуллин да чакырылды. Менә шушы безнең милләтебезнең культуралары быт югалмасын өчен менә шундый матур милли йорт оештырып алдык. Бүген шушыны ачабыз. Музей дип әйтергә була инде. Бүләкләре һәм ихлас теләкләре белән музей ачылышына Березовский шәһәре мэры Евгений Песцов, төрле оешма һәм мөселман руханилары вәкилләре дә килгән. Березовский шәһәрендә
Свердловск өлкәсендә бердән-бер шәһәрләр арасында Габдулла Тукай исемендәге урам барлыкка килде. Шулай ук әйтергә кирәк, Березовский шәһәре һәм муниципалитеты Татарстанның Алабуга муниципаль районы белән хезмәттәшлек турында иң беренчеләрдән булып кул куйган иде. Шуңа күрә тагын бер кат үзебезнең милләттәшләрне, монда яшәүчеләрне бу матур шара белән котлыйсы килә. Рәхмәт. Музей 2 бүлмәдән тора. Берсе борынгы татар йорты кебек җиһазландырылган. Бирдә татар гаиләсенең көнкүреш әйберләре, мич, юлмәкләр, самавыр, милли киемнәр урын алган. Икенче бүлмәдә күчмә китапханәле уку залы урнашкан. Анда гарәп һәм татар телләре дәресләре алып барылачак. Музей барлыкка килгәч, Березовскийның татар җәмгыяте активистлары шәһәр халкы белән ныграк эшләргә ниятли. Биредә алар татар халкының тормышы һәм көнкүреше, милли ризыклары һәм бәйрәмнәре турында кызыклы әңгәмәләр уздырырга уйлый. Яңа бина бу эштә аларга ярдәм итәчәк. Алия Садыкова, Әлфия Габдушева, Татарлар, Свердловск өлкәсе. Тарихи язмалардан һәм архив документларыннан мәгълүм булганча, Ульяновск өлкәсендәге Карсун районы исеме татарларның Карсуы сүзеннән алынган. Бирдә татар авылларының байтак булуы да моның дөрестлеген тагын бер кат дәлилли. Бүген Карсун районында 3000-гә якын татар гомер итә. Авылларда берничә мәчет эшли. Мәктәпләрдә татар теле дәресләре дә укытыла. Әле яңа гына ел сайын узатырган татар теле һәм мәдәнияте айлыгы тәмамланды. Район җитәкчелеге һәм өлкәнең татар мөхтәрияте вәкилләре катнашында узган чарада безнең хәбәрчебез Рамис Сафин булып кайтты. Дөрестәндә Карсун районындагы татар авыллары Сембер Ульяновск төбәгендә иң борынгылардан санала. Аларның 4-5 гасырлык тарихлары бар. Кайбер авылларда борынгы мәчетләр хәтта совет чорында да ябылмаган. Бирдәге авыл исемнәре дә тарихны саклаган. Шуларның берсе Нугай иле авылы. Нугай, Нагайцы дигәннән. Шул Нагайцы дигәннән Нагайцлардан безнең авыл исеме дә киткән. Шунсы сөенечле, Нугай илендә балалар бакчасы да мәктәп тә эшләп тора. Бүген Чишмә дигән бакчага 26 сабый йөри. Укыту тәрбия эшләре дә татар телендә алып барыла. Татар кызы Хәнифәме, уңган буласым килә. Җәем кайнар, чак-чак әзер, яким кунакка килә. Кыймагы да кыймагы, агыштыра кыймагы. Табада писеп тора, табында писеп тора. Безнең айрым бар программа татарский обучение татарский язык называется. Без рәттәбез анда сүләргә рәттәбез сланнарны күбесе, аннан әкиятләр күбесе рәттәбез. Авыл мәдәният йортының бер түбәсе астында китапханәгә дә, музейга да урын табылган. Музейга экспонатларны кем әйтмешли бөтен авыл белән җыйганнар. Бирдә хәтта 30-нчы елларда мәчет манарасының бер өлеше дә саклана. Аңа игътибар итсәгез, анда бик күп балта изендә күрергә була. 36-нчы елда айы ва каберләр сында тора булды. Айда бар идеме? Алар аны әттеләр каберләштеләр. Моны бер әби тоткан үзен чормада, аннан соң ничектер туры килде дә ул безгә бирде. Аннан соң берәр елдан соң янды ул. Авыл музеендагы сыман мәктәп музеенда да уникаль экспонатлар байтак. Шуларның берсе Сембер төбәгенең төньяк көнбатышында яшәүче татар хатыннары күлмәге. Менә шундый күлмәкләрдән әйбәт Карсун районында һәм дә Инза районында киенгәннәр. Алар әле менә бу күлмәк истеннән озын гына шундый камзул киятергән булганнар. Без үзебезгә дә шундый күлмәкләрне Алла ярдәме белән гынидә Казанда тектердек. Үзебезгә фольклор ансамбле өчен. Татар теле һәм мәдәнияты көненә килгән кунаклар авылның Муса Җәлил исемен йөртүче китапханәсендә дә булдылар. Китапханә мөдире Раиса Юсупова сүзләренә караганда, соңгы елларда Казаннан балалар өчен яңа гына байтак китаплар кайткан. Быел безгә бирделәр татарча китаплар. Без бик яхшы шатландык инде. Алар минем хәзер выставкада кичкенәләр өчен бик красочныйлар, бик яхшылар. Алар по федеральной программе поступать иттеләр. Татар китаплары. Татар китаплары вот карарсыз балалар өчен бик яхшылар инде. И ышандырдылар безгә имештер, әле инде каждый ел по федеральной программе вот акча выделять итергәч, безгә татар китаплары поступать итәрләр. Авыл мәктәбендә балаларга татар телен башлангыч сыйныфлардан укыта башлыйлар. Татар теле безнең башлангыч классларда бер сәгать телегә һәм бер сәгать укуга. Уртанчы классларда шулай бер сәгать уку язу. Ничәнче классларга бара инде? Безнең ул бара 5нче класстан алып 10нчы класска кадәр. Авыл мәчетендә исә өлкәннәр белән бергә балаларга да ислам дине нигезләрен гарәп телендә укырга өйрәтәләр. Китап сүзләрен Коръан укырга, намаз укырга өйрәтәбез. И мәктәптә дә шулай ук
Дине атлы безнең бер малимәбез бар, ул апалар өчен дәресләр уздыра, Коръән дәресләре. Нуга иле мәктәбендә моннан 5 ел элек татар көрәше буенча секция ачып җибәргәннәр. Татар көрәшенә яратып йөриләр. Kübesi tırıslar, şurada yerine tırıslar kübesi. İkinci klastan tına, 11. klaska katli. Niçe bala yeri? Bir ciddi 8 начальниклардан гына, юристлардан bir унау. Районда татар теле һәм мәдәнияте айлыгы тәмамлануга багышланган бәйрәм көннең 2нче яртысында район үзәге Карсунда дәвам итте. Район башлыгы Владимир Чубаров үз чыгышында һәр милләт үз телен, гореф-гадәтләрен сабый чактан ук өйрәнеп үтәргә тиеш дип, җитәкчелекнең эш кыйбласын билгеләде һәм шушы эшнең уңганнарына мактау грантлары тапшырды. Татар мәдәнияте көннең чираттагысы март айының 2нче яртысында Барыш районында узачак. Анда шул ук көнне Зия башы авылында өр-яңа мәдәният йорты да ачылачак. Ульян өлкәсеннән Рамисафин, татарлар. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның 2нче өлешендә. Татар теле, сәхнә теле. Кәрим Тинчурин театрында премьера. Бүгенге яшүсмерләребез өчен үзебезнең ана телебезнең, үзебезнең татар телебезнең матурлыгын, аның яңгырашын, аның камиллеген сәхнәдән күрсәтү. Тапшыруыбыз ахырында тарихи кадр сәхифәсе. ТНВ каналының 20 еллыгы турында сөйләшүне дәвам иттерәм. Татар теле, сәхнә теле. Кәрим Тинчурин театрында шул исемдәге премьера узды. Спектакль Татарстан Республикасы Мәгариф һәм фән министрлыгы белән берлектә татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыкларның туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе ярдәме белән куелды. Шамил Фәрхетдинов әсәрен яшь режиссер Камил Гатауллин сәхнәләштергән. Спектакль телебезне төрле алынмалардан, сленглардан арындырырга ярдәм итү, дөрес итеп сөйләшергә өйрәтү максатыннан куела. Премьераны хәбәрчебез Эльвира Хөснетдинова карап кайтты. Әдилә, Венера, Эдуард, Илмас мәктәп укучылары. Алар һәрберсе үзенчәлекле, төрле хылыклы, бүгенге заман балалары. Бу басым ясалган балаларга үзләрен тыштан күрсәтергә һәм үз телеңне барыбер онытмаска һәм сакларга кирәк икәнлеген. Мәктәпне тәмамлаганга инде 8 ел узып китте. Шуңа карамастан инде бөтен баштагы теге сыйныфташларымны күз алдыма китереп, бөтен теге мәктәптә булган төрле хәлләрне күз алдыма китереп, әлбәттә инде образны байтырга тырыштым. Это типа зашкварно. Әсәрне автор Шамил Фәрхетдинов һәр артистка атап туры китереп язган. Аларның исемнәрен дә үзләренекен калдырган. Спектакльдә татар теле укытучысын уйнаган Гөлчәчәк Хафизова образны үз мөгаллимен күз алдында тотып тудыра. Бер нинди кабатланмас искиткеч прототипым бар. Минем үземнең татар теле укытучым. Ул минем ТССРның атказанган укытучысы Тәскир апа, Мөслим районы Вәрәшбаш авылында укытты. Бик кабатланмас дәресләр иде аның дәресләре. Спектакль татар теле, сәхнә теле дип атала. Мин беренче укыганда үзем көлә-көлә укыдым. Ниндидер күңелсез татар теле дәресе түгел, уен көлке аша, мөнәсәбәтләр аша, яшьләрнең бер-берсенә күз атышулары, гыйшык тотулары аша, бер-берсен төрткәләү, сленглар, алынма сүзләр кулланып, шуларны ахырда чиз тартабыз. Дөрес сөйләмгә килү максатында куелды. Шунысы игътибарга лаек, спектакльдә тамашачылар татар халкының мәкаль әйтемнәрен, тизәйткечләрен, мәшһүр шәхесләрнең канатлы сүзләрен дә ишетә. Һәм бу балалар теле белән уен аша әйтелә. Исемендән үк аңлашылганча, бүгенге яшүсмерләребез өчен, менә укучы балалар өчен, мәктәпләрдә укучы балалар өчен үзебезнең ана телебезнең, үзебезнең татар телебезнең матурлыгын, аның яңгырашын, аның камиллеген сәхнәдән күрсәтү. Спектакль 45 минут бара, нәкъ дәрес сыман. Тик монда сабакны тамашачыларга көчләп такмыйлар, өйрәтү юк, үгет нәсихәт тә аз күләмдә. Кызыклы алымнар, юмор, дәртле заманча җыр, музыка аша телгә кызыксындыру тудыру, ана телебезгә сак карау турында сөйләнә. Бу фикер бик күптәннән йөри иде. Дөресен әйткәндә, менә күп кенә балалар киләләр дә спектакльне караганда бөтен сүз аңламыйлар сүзләрне. Күбесен аңламыйлар. Сәхнә теле белән хәзерге вакытта яшьләрнең сөйләшү теле бик нык аерыла. Менә без шушы сәхнә телен аларның сөйләшү теленә якынайтып, аларга аңлатып бирдек.
Безнең туган телебезне саклау, үстерү мәсьәләләре буенча нинди генә чара күрсәк тә, алар һәрберсе актуаль һәм файдалы. Менә Шамил Фәрхетдиновның әле бүгенге спектакль дәресе дип әйтик инде. Безнең балалар өчен дә, укытучылар өчен дә, яшьләр өчен дә үзенә күрә телнең менә бер әдәби матурлыгын, артистлар теле белән, һәм бик оста укучы балалар теле белән ничектер тамашачыга җиткереп, телебезгә ихтирам, хөрмәтне үстерү. Спектакльгә Мирхәйдәр Фәйзинең Галиябану әсәреннән үзек тә кертеп җибәргәннәр. Ул укытучының укучыларга бүләге була һәм бу тамашачыны милли классик әсәребез белән дә таныштыра. Спектакль барышында һаман шул отрывокны куялар бит инде укучылар куярга тырышалар һәм без инде сюрприз булып театрдан килеп имештер менә шулай итеп Хәлил белән Галиябану өзүгүн күрсәтәбез. Ошадымы бүгенге спектакль? Әйе, безгә бик ошады. Бигрәк тә нәрсә ошады? Венера әйткәннәрнең әйберне. Җырлауы да бик матур булды. Үзебезнең класс турындадыр, может быть. Спектакльнең уңышын тамашачы билгели диләр. Аларның басып кул чабуы күп нәрсә турында сөйли. Әлеге спектакльгә Пушкин картасы белән дә килергә мөмкин. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Казан. Тарихи кадр сәхифәсендә вакыт агышын 20 елга чигереп, республика телевидениесенең тарихындагы истәлекле вакыйгаларны барлыйбыз. Сүзебез нигездә милли республикалар арасында беренчеләрдән булып Татарстанның дөнья медиа киңлегендә заманча итеп татар һәм рус телләрендә тапшырулар күрсәтә торган ТНВ Спутник каналына багышлана. Сүз хезмәттәшебез Рөстәм Нәбиуллинга. Ишәнмесез, хөрмәтле тамашачыларыбыз. ТНВның оешуын, аның уңышлы эшли башлауын республикасының киң җәмәгатьчелеге зур казаныш буларак кабул итте. Алар үзләренең киңәшләрен, теләкләрен җиткерделәр. Телевидение белән даими хезмәттәшлек иткән Салават Фәтхетдиновның фикерләре, теләкләре күңелгә бик хуш булды. Татарстан өчен түгел, Татарстаннан читтә яшәүче милләттәшләребез өчен бик кирәкле һәм бик файдалы телевидение бу. Халыкка файдалы булып, Татарстанга кирәкле булып, озын-узак еллар хезмәт итәргә яссын, яхшы журналистлар булсыннар, яхшы передачалар булсын. Безнең ТНВ каналын татарларга түгел, бөтен милләт караса иде. Шуннан да менә шундый күренекле шәхесләрнең изге теләкләрен ТНВ үзенең кыйбласын билгеләгәндә ирешкән уңышлар турында киләчәктәге очрашуларда да дәвам итәрбез дип уйлыйм. Бүгенгә менә шулар. Тапшыруыбызны Марсель Галиев шигырь юллары белән төгәллибез. Тылсымлы син, ягымлы син, и туган тел, халкым кебек уңган тел, күктән ингән иман нурын мәңге саклый торган тел. Ана телебезне кадерләп саклап яшик. Сау булыгыз.